Birinchi tatar yerishi. Oyoq ishlarini bastıq. Gövde oyoq üstünde arttan jil iskendagi kibik biraz algarak eğilip turırga tiyish. Бик каты бөгелмичә. Birinchi tatar yerishi. Bir zor, iki kishkina adım, bir zor, iki kishkina. Әзерләндек. Bir-iki ish, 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 bir-iki ish. Үзегез bir-iki ish, arqa туры, гәүдә чайкалмый. Ish, bir-iki ish, bir-iki ish, bir-iki ish, bir-iki ish, bir-iki ish. Bu birinchi tatar yerishi. Ул лирик татар биюләрендә яки әйлән-бәйлән биюләрендә кулланыла. Ул 4-4 һәм шулай ук 3-4 өлешләрдә дә кулланыла. Икенче татар йөреше ул тиз биюләр өчен билгеләнгән һәм аны иркен ясарга гомумән мөмкин түгел. Ул йөгерешле, әмма сикерешле түгел. Монда сикерергә ярамый. Стильләштерү кирәк. Мин сезгә күрсәтәм, аннары сез минем артымнан кабатлыйсыз. Атлап чык. 1-2 ish, 1-2 ish, 1-2 ish, атлап чык. Гәүдә алга 5-6, 7-8. Бергә. Әзер. 1-2 ish, 4. 1-2 ish. Үзегез 1-2 ish, 4. 1-2 ish, 4. Татар йерешләре арасында киң кулланыла торган йереш ул тере, дәртле һәм актив икенче татар йереше. Өченче татар йерешенә күчәбез. Күрсәтәм. Ул шулай ук 1-2 ishкә атлап чыгу белән бара. Ләкин аякны ян якка җибәрәм. 1-2 ish, 1-2 ish, 1-2 ish, 1-2 ish, 1-2 ish, 1-2 ish. Егетләргә татар куллары кушыла. 1, 2, 1, 2. Пружина тарткан кебек кулны терсәктән бөгәбез. Тарттыбырак, тарттыбырак. Әзер. Ун аяктан башлыйбыз, сулы кырыйга китә. Әзер. 1-2 ish, 1-2 ish, 1-2 ish, 1-2 ish, 1-2 ish, 1-2 ish, 1-2 ish. Кабатлыйбыз. 1-2 ish, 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 1-2 ish. Бүген карыйсы алдагы йереш Керәшен татарлары биюләрендә киң куллана. Алар бик күп. Китереп кую адымы. 1-2 ish, 4, 5, 6, 7. Беренче туры позицияга куяб. Әзер. 1-2 ish, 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 1-2 ish. Шулай ук Әстерхан өлкәсенең үзенә генә хас кабатланмас адымы бар. Анда Кавказ салымнары, әмма аның булырга хакы бар. Без аны да үзебезнең биюләребездә кулланабыз. Аяк очларында адым 1, икенче аякны алдагысының табан астына куябыз. Ish, 4, 1-2 ish, 4, 1-2 ish, 4. Табан астына 1-2 ish, 4. Рәхим итегез. Бергә. Әзер. 1-2 ish, 4. 1-2 табан астына. Үзегез. Әзер. 1-2 ish, 4. Аяк очларында 1-2 ish, 4. Хәрәкәтне бармак очларында тезне бөкләп эшләргә кирәк. Аяк очларында адым 1, икенче аякны алдагысының табан астына куябыз. 1-2 ish, 4, 5, 6, 7. Аңлашылдымы? Тагын бер йөреш хәрәкәте без еш куллана торган биюләрдә ул бишек йөрү. 1, 2,
3, 4. 1, 2, 3, 4. Birgalab. Әзер. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Рәхмәт. Тагын бер оргазин йөреше дигән йөреш бар. Ул гәүдәне алга аяк очына ию белән башкарыла. Үкшә, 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 үкшә. Аны күбрәк Әстерхан татарлары куллана. Рәхмәт. Аяк очына бастык. Әзер. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3. Хәзер үзегез. Монда гәүдә бераз иелә. Әзер. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Нәрсә мөһим? Оргазин йөрешендә монда бер рельстан гына барган кебек йөрергә кирәк. Аякларны аерып йөрергә ярамый. Бер сузык буенча йөрибез. Тагын бер кат ясыйбыз. Гәүдәне ия төшәбез. Әзер. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2. Рәхмәт. 4. Шуның белән йөрешләр турында сөйләшүне тәмамлыйбыз.